куям, чөнки менә шушы событиега эләгергә мотлак рәвештә кирәк. Менә бу событиеларга килгәндә дә бит, һәрбер событиедан сез инде моны беләсез, яшерен батырын түгел, от события к событию мы с вами все растем. Шулай бит инде? То есть, менә мәсәлән, сез бүген безнең событиега эләктегез, закрытый событие. Шулай бит инде? Бу бит открытое событие түгел для всех, а именно закрытое для тех, кто сделал определенное количество баллов, то есть 70 баллов для активированных. Шулай бит инде? Һәм безнең менә шушы событиеларга кемнәр эшли, кемнәр шушы событиега прям теге ныкышып-ныкышып баралар, ә бит менә аларның результатлары булачак. Это прям 100%, потому что одно дело, когда сез, эй, ярар, булыр әле, теге эшләрмен әле, карармын әле, обучениесен бер төрле әйбер сөйләрмен, ярар, керермен әле бер кашан дип яткан кешедә өмет бик зур түгел. Әмма ләкин андый кешеләрдән дә кайчандыр башына килеп, әйбәт, кайчандыр теге ничек дип әйтим, башына барып җитеп, бәлки ул да немножечко поменяет свое мышление, бит. Но менә бүген тагын бер тапкыр сезне, әйтим әле, похвалю-ка. На самом деле вы все просто огромные молодцы, что вы здесь вообще сидите, что вы зашли. Мин инде ике телдә алып барырмын, ярамы? Теге аптырамассыз, әле бу Гөлназның нәрсәкәй, әле татарча сөйли, әле русча сөйли дип. Ничектер ике телдә дә алып барырга тырышырмын, ярамы? Хәзер нәрсә дип әйтәсем килә? Безнең монда бик күп кызлар, егетләр бит инде Башкортстаннан, Татарстаннан, әй бит, хәзер менә Чебоксар якларыннан да, Чувашиядән дә безнең килеп керделәр, ниһаять, әй бит. Һәм нәрсә дип әйтәсем килә? Без сезнең белән зур бер команда, зур бер структура. Һәм беренчедән әйтәсем килә, без менә безнең общий чат бар бит инде, основные Асаева дигән, әй бит, менә шул чатта обязательно бер-берегезнең беренчедән инстаграмнарына кушылырга онытмагыз, ярамы? Бер кайчан да бу менә бу чат ул безнең, ничек дип әйтим, самый основной. То есть безнең бар чатлар, фокус группалар, әйбәт, от мастера, кемдер Питер, Дубайда утыра, кемдер Топыйда утыра, әйбәт. То есть һәрбер чат ул определенное количество PV җыйган кешеләргә, то есть квалификациядән. Шуңа күрә менә бу чатлар безнең основной, менә бу новичокларга сөйлим, әйбәт, основной ул Асаевныкы. Асаева основной дип язылган, активный, әйбәт. Аннан безнең китә от мастера, фокус группа. Анда инде безнең вышестоящий наставник Алсу апа Фазлыева алып бара ул чатны, әйбәт. Менә шушы чатка кемнәр бүген, кемнәр мастер квалификациясен япмаган, менә шушы чатка безгә эләгергә кирәк сезнең белән. Чөнки безнең чатларда бер генә төрле информация түгел. Аны инде төрле чатларда утырган кешеләр белә, әйме? Анда безнең, мәсәлән, мастер группасына Алсу апа совершенно икенче информация бирә. От 200 PV группасына Вильдан совершенно другую информацию дает. А монда безнең общий, ничек дип әйтим, Асаевда без организационные вопросы обсуждаем. Поэтому менә бу чатларга килгәндә все чаты просматриваем, все бөтен чатларда сез сообщениеләрне укып барыгыз, яме, чөнки кайберәүләр теге новичоклар инде белмәгәннәр чыгалар да китәләр теге группадан. Фокус группага керткәч, основныйдан чыгып китәләр. Тагын теге 200 PV-га кертсәк, основныйдан тагын чыгып китәләр. То есть бөтен группаларда утырыгыз, яме, и бөтен группаларда сезнең менә иртән күзегезне ачасыз да, менә шушы чатларга кереп китергә кирәк. Это прям обязательно, потому что самая основная информация безнең чатларда. Вот, по чатам разобрались, аңлашылдык, наверное, бит сорауларыгыз булса, сразу задавайте. Һәм нәрсә дип әйтәсем килә, безнең Азат абый бүген керә, һәм Азат абыйга сез шулай ук сорауларыгызны бирергә мөмкинсез, ярамы? Чөнки эшләгән кешедә гел сорау була ул. Сорау булмый только эшләмәгән кешедә генә. Шуңа күрә, если сорауларыгыз булса, язып куегыз онытмас өчен, либо башыгызда тотыгыз. Вот кем ничек. Нәрсә дип әйтәсем килә тагын бер тапкыр. Безнең бит инде гомумән менә бу компаниягә килә нинди кешеләр? Үзләренең тормышларын үзгәртә торган кешеләр, әйбәт. Вот үзгәртәсе килә и все. Кемнеңдер, һәрбер кешенең үзенең максаты бар. Менә бу компаниядә, менә бу безнең структурада, фәкать әлеге зумда һәрбер кешенең үзенең максат, цель своя. То есть вы должны себе задать вопрос, ради чего я здесь вообще? Вот что мне дает компания НЛ? Давайте вот все вместе дружненько подумаем. Менә, мәсәлән, хәзер мин буду выбирать. Менә Алина Федотова, звук включи, пожалуйста. Вообще, ради чего ты здесь? Нәрсә өчен син компания НЛ-га килдең? Һәм нинди максат синең? Иң главный максатың нинди? Сөйләп кит әле безгә. Мин хә бөтен бөтен цельне хә бөтен дөньяга. Юк, да, нет, должна быть какая-то цель. Вот синең движок булырга тиеш. Шулай бит инде, синең бит, син бит просто беспутный түгел. Менә, ладно, эшлим, эшлим, 200 буламы, булмый. Син бит алай түгел, ты же к чему-то стремишься, у тебя есть какая-то цель в голове. То есть вот эта цель тобой управляет. Син менә шушы цельгә барып җитәм дип, әле болай эшлисең, әле тегеләй эшлисең, ныкышасың, тырышасың, мөгезсез сыер кебек барасың, ә бит. Вот нинди, нинди шундый цель куерга кирәк, чтоб прям вот достичь. Вот я знаю, что ты закрыла квалификацию мастер. Безнең, безнең Нәсиха апа бар иде, бар иде, ә бит. Ул безнең 750 рәхәтләнеп яба да куя лично. Хәзер менә Алина. Вообще нинди цельләр, синең бит инде цель бар, син бит беспутный ни түгелсең. Нинди цель тобой движет? Расскажи, пожалуйста. И вообще, какая у тебя идея в голове? Что ты хочешь бу компаниядән? Мин менә бу компаниягә кергәнче минем бөтенләй башка иде цель. Вообще бөтенләй башка иде. Менә бу сезнең белән аралаша торгач, теге NL компаниясенә бөтенләй кереп киткәчтән, минем цель үзгәреп алды әле. Минем бик каты нигә барасым килә? NL-ның туган көненә. Бик, бик. Мин менә шуңа тырышам. То есть әле синең, синең әле главная задача состоит в том, чтобы поехать на день рождения компании, бит. Алина, бу бик яхшы цель. Бик, бик яхшы максат дип әйтәсем килә, чөнки менә бу день рождения компаниянең масштабларын аңлагач, димәк, син дөрес юлда. Аллага шөкер. Рәхмәт, Алина. Рәхмәт бик зур. Әйе, чыннан да менә бу день рождения компаниядә кемнәр була, әйбәт, кемнәр анда барган, кемнәр анда барачак, анда икенче төрле бөтен нәрсә. Мин аны аңлата алмыйм. Ничектер вот, беләсезме, безнең учредительләр бит инде, әйбәт, дүртәүләшеп чыгалар, кулга кул тотынышып, 20 ел. Безнең ничек булыр иде, әйбәт, безнең халыкта. Бер инде бизнес башлыйбыз да бергәләшеп, Вещь талашып, кырылышып бетәләр, әйбәт безнекеләр. Ә монда 20 ел шул хәтлек зур компанияне төзеп, шул хәтлек зур компанияне булдырып, 20 ел буена кулга кул тотынышып, аларның чыкканнары, менә шул учредительләрнең, әйбәт, безнең бөтен менеджерлар теге авызларын ачып шул хәтлек теге мурашкалары китеп карадылар. Это на самом деле дорогого стоит. И то есть вот это тоже нужно понимать. Шуңа күрә день рождения компаниягә кемнәр эшли, это прямо, ну, огромный молодец. Пока что неизвестно именно кашан була, бит бәлки ул февральдә булыр, бәлки җәйгелеккә калдырырлар теге елны кебек. Смотря какие будут обстоятельства, именно вот, ну, ковид буенча инде, әйме. И смотря нинди квалификациядә. Вообще безнең хәзер событие нәрсә? 2-3 октября у нас школа звезд. Шулай бит инде, барыбыз да беләбез, әй бит. 2-3 безнең масштабное событие будет проходить в Казани. Кстати, прям огромная такая возможность әй бит приехать в Казань. Бәлки кемдер вообще гомумән Казанда булмагандыр. Есть же такие, Казанга, ну, как это бара алмагансыз и все. Монда сезнең такая будет возможность, во-первых, Казанга килергә, Казанда рәхәтләнеп йөрергә, карап, әй бит, Кол Шәрифләрдә, матурлыклар, Казан хәзер бик тә матурайды. Һәм инде менә шушы яхшы событиегә эләгергә. Безнең теге елны конвенция булды декабрь аенда. Безнең инде анда бик күп менеджерлар килде, Мәргизә апалар да килде, Ишембайдан, Уфалардан килделәр, Бөрьяннәрдән килделәр. В общем, менә шундый бер зур событие булды. Әйбәт, бу елны да була ул, аның турында соңрак сөйләшербез. Әле менә бу марафон звезд. Менә шушында безгә хәзер барыбызга да эләгергә кирәк, кызлар, егетләр. Ни өчен? Чөнки, опять-таки, иң башта әйтүемчә бит, безнең событиеләрдән без үсәбез. То есть мин сөйләгән әйбер, менә бу школа звездта там совсем другое будет. То есть не то, что вот хәзер мы там с Вилдан сөйләгән әйберләр, әйбәт, мин кайдыр вакытта анда нәрсәдер кыстырган әйберләр түгел, а там совершенно все будет другое. То есть сез анда уже у вас будет конкретная, четкая задача будет перед вами стоять. То есть сез хәзер кемдер мастер, әйбәт, кемдер 70 PV, кемнеңдер 200 PV. То есть хәзер безгә, һәммәбезгә дә, вот кто здесь сидит, нужно работать именно на звезду. Бу иң беренче очракта теге, ой, звезда квалификациясе, мин аны үзем килгәч тә башта әйбәт, миңа Алсу апалар, Азат абыйлар звезда квалификациясен әйдә, звезданы тутырып карыйк, карыйк әле, сеңлем, дип ниткәч, мин беләсезме, миңа ул ничектер теге недосягаемый бер әйбер сымак тоела иде. 2500, вы что? Мин анда 70 PV-ны эшләргә дә. Ладно, эшләдек 70 PV-ны. Шуннан 200 PV-ны эшләдек бит инде, бит. Безгә ул шул хәтлектәге зур ниндидер достижение булып күренде. Ә безгә, когда поставили задачу 2500, без Вилдан белән әйтәм, ну без моны мәңге дә эшли алмыйбыз. Нинди 2500? Вы о чем это, Остабый? Это же, ну это же прям, не знаю, не, вот на самом деле недосягаемый бер әйбер сымак күренде. А потом в ходе работы вы понимаете, что вы делаете одни и те же действия. Что вы делаете хәзер вот на сегодняшний день, что вы будете делать, если вы поставите цель звезда. Естественно, кто-то больше усилий будет прилагать, кто-то меньше. Но цель, конкретная цель звезда должна быть у каждого менеджера, кто еще ни разу не закрывал. То есть менә шушы звезда квалификациясеннән безнең бөтен әйбер башлана да. Ул безнең беренче лидерская квалификация. То есть вообще нужно играть по крупному. Если сез килгәнсез икән, эшлисегез килә икән, конкретный максатыгыз бар икән, нужно играть по крупному. 70 PV түгел, 200 PV түгел, даже мастер да түгел. Кемнәр уже мастерны япкан, алар уже молодцы, они уже все безнең работают звезда прога. Сразу поставьте себе планку звезда. То есть звезда планкасын куясыз икән, мастерыгыз сезнең само собой ябылачак. Мастер да, мастер элита. Шуңа күрә нужно именно звезду ставить. То есть должно быть интересно. То есть интересно безнең өчен кайчан, когда будут уже более-менее такие нормальные деньги. Согласитесь, неинтересно получать 4 тысячи, 5 тысяч рублей, да, там даже 10 тысяч рублей. У вас уже, если сез хәзер звезда квалификациясенә конкретно настрой бирәсез икән, конкретно звезда квалификациясен ябам дип эшлисез икән, әйбәт, сезнең анда зарплата минимум от 30, ну, от 30, от 40 тысяч рублей. То есть у вас уже совсем по-другому будете воспринимать это все. То есть, ага, 40 мең акча ала алдым икән, мин бит монда 40 мең генә түгел, 400 мең дә ала алам. Я же смогла 40 тысяч заработать, значит, и 400 я смогу заработать. То есть давайте играть по-крупному, чтобы было интересно. А интересно именно тогда, когда деньги большие. 10 мең, 15 мең алырга, естественно, это хорошие деньги. Берсе дә просто так 10-15 мең акча китереп бирми. Но когда 10 мең түгел, ә 100 мең һәм 150 мең, менә анда уже совершенно все по-другому пойдет. У вас уже будет совсем, совсем другое мнение, ведь мы уже с вами будем разговаривать совсем на другом языке. То есть все равно менә бу әйбер, менә бу максат дигән әйбер ул бик зур роль уйный. Менә мәсәлән, без ничек, без килдек бу компаниягә 15 мең акча артыннан. 15 мең акча, ну ладно, анда квартирага акча теге түләргә булса, съемный квартирага теге елны әйме, безгә җитә дип. Но когда мы заработали 15 тысяч рублей, мы поняли, что, ага, ну можно же еще больше заработать. Әйдә, Вильдан белән, давай чуть-чуть вот поднапряжемся, давай попробуем. Мы начали работать, мы начали прям, ну, жестко по системе именно работать. И безнең первая такая ощутимая хорошая зарплата 109 тысяч рублей булды. И вот после этого у нас абсолютно все поменялось. Бөтен безнең уйлаган уйлар, куйган максатлар бөтен әйбер үзгәрде. То есть без уже начали ставить цель квартирага, машинаны алмаштырырга, чөнки без минем машинада йөри идек. Ул машина инде ничектер Вилданга үзенә дә теге не очень, наверное, было, ведь минем машинада йөрергә. Поэтому у нас уже были совсем другие цели. То есть чем больше денег, ну так шундый ук цельләр бит инде, бит. Шуңа күрә әйдәгез без сезнең белән зур максатлар куйыйк. Не так, чтобы ярар анда коммунальный услугаларны покрывать итерлек булса җиткән, анда 5-7 мең. Юк. Без монда андый акча артыннан килмәдек, монда возможности совсем другие. 5-7 тысяч рублей это ну нәрсә инде. Бу компаниядә андый акчалар эшләргә кирәк түгел. Бу компаниядә надо сразу зур акчаларга эшләргә. Мин акча да акча димән, әй, мин, чөнки белә, ну, барыбыз да аңлыйбыз, әй, без монда акча артыннан килдек. Акча артыннан, здоровье, сәламәтлек артыннан. Кемдер балаларын карарга, балаларына фатир алырга, үзләренә фатир алырга, машиналарын алмаштырырга. Һәр, әйтәм бит, һәрбер кешенең үзенең уйлары, үзләренең үзенең максатлары. Менә шуңа күрә әйдәгез, именно менә шушы звезда квалификациясен башта тотыйк. Вот звезда, четкая, прям конкретная звезда. Ни больше, ни меньше. Ну, больше можно, меньше нельзя. Мы просто дело в том, что мы все можем это сделать. Все, абсолютно. Что Альбина апа Чаллыдан, что Мәргиза апа, что Алия апа Чакмагыштан. Без бөтенебез дә булдыра алабыз аны. Просто одно дело, без аны булдыра алабыз, ә эшлибезме соң без ул квалификациягә? Это другой вопрос. То есть без иртә белән торабыз да, бит, безнең нәрсә, ашыйбыз бит инде, нитәбез, тегендә барабыз, монда барабыз. Көн үтә дә китә ул. Планировать итәргә кирәк көнне, беләсезме? Ул бик яхшы уйный роль. Менә шушы планирование именно. То есть менә бүген хәзер зумнан соң без нәрсә, мин һәрбер кешегә, менә безнең менеджерларга һәрберсенә дә, кемнәр кем белән на связи, әйтергә тырышам. Планирование это очень важную роль играет. То есть мы встаем, мәсәлән, все четко. Встаем в 6 утра, в 7:30 у нас тегенсе, и начинаем в 9 утра уже до онлайнда утырырга, бит, безнең приложениедә. В 10 утра уже начинаем сторис выкладывать о том, что мы там потребляем продукт. Это одна из систем. То есть Инстаграм, стопроцентный клиент, бу безнең 6 пунктов системы работыга керә торган әйберләр. Менә шушы системага, если мы будем придерживаться, менә шушы система буенча без эшләсәк, безнең бөтен нәрсә дә кулыбыздан киләчәк. Обязательно, әйдәгез, по системе тоже пройдемся. Стопроцентный клиент, это о чем говорит? То есть 70 баллов, монда теге кайберләр бит 50 алла, 40 мулла белән 70 пивина эшләр. Как так? Если у вас нету 70 баллов в начале месяца, значит, вы не являетесь стопроцентными клиентами. А стопроцентный клиент это, ну, я не знаю, это обязательно, это, ну, это надо. Без ничек инде үзебезнең продукция белән ничек кулланмаска мөмкин? Обязательно продукция белән кулланабыз. Шушы продукция белән кулланганны күрсәтергә кирәк кешегә. Чөнки без үзебез икенче теге компанияләрнең әйберләрен ашап, икенче анда фейрилар белән юсак, но это будет, ну, как минимум, несерьезно и неправильно по отношению к своему бизнесу, по отношению вообще к системе работы. Это будет совсем неправильно. Шуңа күрә обязательно 70 балл, ул безнең, менә беләсезме, ну, үзегезгә даже, үзегезгә ала торган әйберләр. Обязательно пользоваться продуктом. Второй пункт, да, ведь системы работы, это Инстаграм, социальные сети. Обязательно, кызлар, егетләр. Как бы что кто ни говорил, социальные сети – это наша бесплатная рекламная площадка. Аңлыйбыз, да, ведь бесплатная рекламная площадка. Развиваем, снимаем сторис, как бы тяжело не было, как бы вы ни стеснялись. Безнең бар менеджерлар, которые, знаете, теге картинка куярга да ояла торган кешеләр бар иде, хәзер блогерларга әйләнеп киттеләр. Это же интересно. Сезнең аудиториягез күбәя, сезне уже начинают узнавать. Сез уже полноценно публичный кешегә әйләнәсез. Это же прикольно. Үзегезгә дә именно не только теге НЛга бит, ә үзегез теге развивайтесь үзегезнең страницагызны, гифларда участвовать итеп, не знаю, там рекламалар берәр берәр нинди блогердан сатып алырга да бәлки булыр, әйбит. И то есть менә шушы Инстаграм белән без бәйлибез безнең беренче пунктны. Как бы пользуемся продуктом, мы это все снимаем в Инстаграм. Инстаграмда обязательно нужно показывать, как вы это сами потребляете. Безнең халыкка күрсәтергә кирәк аны, кызлар, егетләр. Обязательно нужно, менә кружка куябыз, биадронны ачабыз күз алларында. Биадронны вливаем, әйбәт, анда кем ничә монодоза эчә. Эчеп куябыз и потом рассказываем. Не так, как рыбки. У нас есть менеджеры, которые просто делают, эчәләр и все. Так рассказывайте, это же надо рассказывать, зачем вы пьете, для чего вы пьете. Мы же с вами не рыбки. Обязательно сөйләргә кирәк Инстаграмда. Менә ни өчен эчәсез, нинди файдасын күрәсез, ни өчен сез балагызга эчерәсез, ни өчен ирегезгә эчерәсез, нинди результат ирегез күрде. То есть менә шушындый менә сторисларыгыз янып торырга тиеш. А фотографиялар куеп, картинкалар куеп, ну это далеко точно далеко не пойдем фотографиялар белән. Чөнки мин үзем дә утырам бер кемнең теге Инстаграмында бит. Карыйм анда картинкалар, пролист, я пролистываю. Зачем мне ул картинка карарга? Мин керәм дә приложениедән карыйм, кирәк булса. Шуңа күрә это обязательно. И третий момент безнең, бит, система работы, это списки, контакты. То есть һәр көн саен безнең хотя бы, ну, минимум, самый минимум бер ике-өч кеше белән без сөйләшеп алырга тиешбез на тему бизнеса, либо на тему продукта. Это обязательно. Вот если мы сейчас с вами все конкретно поставим цель звезда, мы с вами обязательно должны хотя бы бер ике-өч встречи көненә эшләргә до конца этого месяца. Сделаем встречу по бизнесу. Также параллельно кемгәдер делаем встречу по продукту. То есть, а лучше всего, конечно, делать и по бизнесу, и по продукту. Аңлашыла име? Вот, шуңа күрә работаем со списком, это обязательно. Третий пункт из шести систем работы – это список. Обязательно, без этого вообще никак. Кстати, по поводу прямых эфиров еще сезгә әйтеп үтәсем килә. Прямой эфирларны туктаттык, җәмәгать. Прямой эфирларда очень редко появляемся. Прямой эфирларда, менә мине күрәсездер, бит, мин инде кирәкме, кирәкме, шунда кереп утырам инде, сөйлим. Кайчандыр мин үземнең шәхсән тормыш турында сөйләмәм, чөнки, ну, все равно нужно поднимать, бит, вот эту вот волну. Шәхсән тормышым турында сөйлим. Шушы шәхсән тормышым турында сөйләгән арада мин продуктны ясап эчеп алам, шунда теге невзначай гына бит. Аннан и, мәсәлән, икенче көнгә мин керәм үзебезнең менеджер белән. Вот это я обращаюсь к наставникам, уже у кого есть менеджеры. Делайте совместные прямые эфиры с менеджерами тоже, ладно? Это тоже очень хорошо работает. Менә, мәсәлән, без Оля апа белән кичә эшләдек инде, Оля апа, кичә эшләдек Оля апа белән прямой эфир. Или өченче көнне, ладно, неважно. 30 ничә мең просмотр булды? 36 мең просмотр булды. Плохо, что ли? За то, что мастер закрыл. За то, что мастер закрыл, да. То есть мин сама инде үземнең страницада провожу прямые эфиры лично с тем, кто делает, ну, кто закрывает квалификацию от мастера и выше. Вот, поэтому, кто хочет ко мне прямой эфир, закрываем мастера. Вот, шуңа күрә очень бик яхшы результатлар бирә ул прямой эфирлар, чыннан да. Шуңа күрә событияларга килгәндә, опять-таки повторюсь, бит безнең теге пятый булды бит әле, әйме? Ага, пятый пункт. Мин әзрәк буталып та алырга могу, шуңа күрә гаепкә бөкмәссез. Пятый пункт из шести – это онлайн-событие, онлайн-работа. Нәрсә ул онлайн-работа? Әйтеп уздым, әйбит, чатлар безнең, чатлар, видеосвязьлар наставник белән, әйбит, наставник белән гел связьда. Мин беләм, безнең һәрбер кем монда утыра, Вильдан белән всегда на связи. То есть Вильдан у нас просыпается в 5 утра, дөбер шатыр уже начинает: «Алина, ничек хәлләр анда Федотовага, әйме? Анда там кемнәр, Лилиягә, әйбит. Лилия, ничек хәлләр, все нормально, что там, как по марафону там дела?» Деген сөз. И то есть менә бу әйбер, это очень важно. И то есть, когда есть обратная связь, когда наставник белән вот такой коннект имеется, это очень хорошо. То есть андый кешеләр рост була. А есть менеджеры, которые теге: «Язма әле миңа, минем ирем көнләшә». Уф, Ходаем инде. Ладно, әйтмим инде, нәрсә көнләшәсең инде. Инде аңлатырга кирәк иреңә, аның хатыны бар. Не последний теге по внешности, тоже нормальный гына хатын, нитмә, көнләшмә дип. Шуңа күрә ирләрегез көнләшә икән, әйтеп куйгыз: хатыны бар аның, скоро ни, кызлары туа, нитмәгез теге, борчылма ул хәтле дип. Шуңа күрә ирләр белән заранее договариваемся, ладно, новичокларга әйтәм. То есть Вилдан, если язса, мәсәлән, безнең Алия апа белән Вилдан сәгать төнге 3тә дә язышырга могут. Это нормально. То есть без вообще как работали с наставниками? Азат абыйга там так, мин әйтәм, вот Азат абыйга мин көненә бер тапкыр хотя бы просто гына язмасам: «Азат абый, как дела?» – дип. Минем күңелем булмый. Я как будто вот нәрсәдер теге су эчмәгән кебек мин. Мин гел Азат абый белән на связи всегда. Вилдан Резидана белән, мин Азат абый белән. Я не могу, вот мин Азат абыйсыз әйбәт даже вот теге суларга да миңа кыен. Вот как будто нәрсәдер җитми. Мин әйтәм: «Блин, что-то үзе дә язмады, языйм әле». Менә бүген Азат абый безнең Сочида, әйме? И вот күңел вот не на месте. Вот Азат абый Казанда булса, менә ничектер рәхәт, ага, теге, как будто үземнең теге родной папамны кырда булса рәхәт. Берәр кая китсәләр, бәрәңге алырга анда теге өченче көнне кичә бәрәңгегә киттеләр бит инде. Вилданга утырып әйтәм: «Блин, Азат абыйлар Казанда түгел, уже не то, вот ничектер әллә ничек кыен». Менә ул очень важный момент, наставниклар белән связьда булу. Менә бу онлайн работа дигән әйбер, это шунда ук керә ул. Наставник белән связьда булу, безнең инде ул онлайн әйбер сезнең белән, чөнки бер шәһәрдә түгел, безнең единственное Алина гына Казанда, әйме? Работа в чатах, плюсик куярга. Я знаю, что Вильдан сезне всех дрючит. «Плюсики ставьте уже, почему плюсики не ставите?» Дип әйтеп башыгызны да катырадыр, но это очень важно. Очень важно, что для наставника, что для вас, потому что ваши менеджеры вас будут дублицировать потом. Сез эшлисез икән чатта, сез чатларда плюс куясыз икән, сезнең кешеләрегез также чатларыгызда плюслар куеп барачак. Так, не зеваем, җәмәгать, Яббарова. Плюсиклар ниләр, это очень важно. Дальше безнең видеосвязь, зумнар, то есть шушы биш шушы нигә керә инде ул, шушы категорияга. И события, событиялар турында сөйләдем, 100 тапкыр әйтмим уже бит. Вот, то есть событиялар — это, ну, я не знаю, самый важный момент в нашей НЛовской жизни. Вот, тагын нәрсә әйтәсем килә, беләсезме, безнең бит инде менә бу ел бик ничектер теге үзгәрешләргә зур ел булды, әйме, чөнки и это бөтен әйбер менә бу НЛ белән связано. То есть безнең машина алмаштыруда, бу, кстати, вот беләсезме, мактанып утыру дигән әйбердән әйтмим. Бу сезгә шундый бер мотивация дип әйтим микән, әйме? Без Вилдан белән бер ел элек безгә әйткән булсалар, менә сезнең шулай, шулай, шулай була дип, әйме, мин беркайчан да ышанмас идем. Шулай ук мин теге үзебезнең менеджерларга әйткәндә, мин әйтәм, менә шулай булачак, тегеләй булачак, менә шулай эшләсәң, шундый ни зарплата булачак. Ышанмыйлар. Да вы что, нет уж, каян инде. Сез, конечно, сезнең подписчикларыгыз, әйме. Шушы подписчиклар белән, валлахи, бит башны катырдылар, әйме, шул подписчиклардан берәр толк булса иде ул. Берәр толк булса иде шул подписчиклардан. Ладно, в общем, мен әйтәм, менә бу гифлар турында бит инде тоже әйбәт. Хәзер менә без сезгә подписчиклар бирәбез. Безнең гиф кем бит инде 500 PV и 2 по 200 эшләде, алар безнең марафон тысячниковка эләктеләр дә, һәм аларга без кертеп җибәрәбез гифларга. Вот сейчас посмотрим, как будете работать, потому что мен әйтәм, Реза Наильнага да, мне там что-то все ноют, что вот подписчиков нет, тегенсе, монсы, давайте мне там подписчиклар подарим лучше. И то есть как бы все согласились с этим. И сейчас вот посмотрим, ничек эшләрләр икән подписчиклары булса да. То есть подписчиклардан вообще ничего не зависит, поверьте мне. Минем подписчиклар арасында бер кем әле ул? Кем әле ул дерсең? Алсушка Яббарова, все. То есть без с ней прямо теге беренче көннән үк бергә эшлибез дисәң дә ялгыш булмас. Шуңа күрә это все, знаете, это все мифы. Поэтому даже не зацикливайтесь. Обязательно, да, набирайте подписчиков, булсыннар алар, но аларга теге карап, алардан нитеп кенә ятырга түгел. Личное касание. Самое лучшее — это личное касание. Вот, шуңа нәрсә дип әйтәсем килә. Все у вас получится, кызлар. Абсолютно все. Без ике бала чага да килеп чыкканны, сез бит инде намного опытнее, намного, ничек дип әйтим, намного образованнее, әйме? Сез намного, сез вообще, в принципе, намного лучше, чем мы. И сезгә сейчас нужно просто вот прям постараться сильно, сильно постараться, поставить цель и эшләргә. У вас абсолютно все получится. Шикарный наставник. Вот Вильдан, я не знаю, ну на самом деле шикарный наставник. Ирен мактап утыра димәгез. Вот как наставник, на самом деле, очень шикарный, прям һәрбер сүзгә теге, һәрбер сорауга җавап кайтарып, һәрбер. Мин андый түгел, чынлап әйтәм. Минем ул хәтлек терпение җитмәс иде. Но вот Вильдан һәрбер әйберне җентекләп аңлата, җентекләп һәрбер кешене индивидуаль рәвештә алып бара. Шуңа күрә, ну, грех не работать. Обучение у нас практически, ну, не практически, а каждый день обучение, поэтому, ну, рәхәтләнеп, с удовольствием, яратып эшләгез. Если сез будете напрягаться, ой, авыр, тегенсе, авыр була, авыр була. Обязательно нужно рәхәтләнеп эшләргә. Ой, так классно, ой, так хорошо, все, сейчас вот это будем, вот это. То есть на позитиве, рәхәтләнеп, яратып, продуктны яратып, это самое важное, бит, продукцияне яратып безнең. Яратып кулланып һәм яратып эшләргә кирәк. Тогда будет стопроцентный результат. Я вам прям гарантирую. Мин барыгызга да желаю только успехов. У нас с вами все получится. Такая шикарная команда без. Теге исәр үзен мактар, да, но на самом деле прям, ну, шикарная команда, шул хәтлек яхшы прирост безнең әле бара. И я прям һәрберегез белән горжусь, һәрберегез белән теге ничектер, һәрберегезнең результаты артыннан күзәтеп барам һәм шул хәтлек сөенәм. Барыгызга да уңышлар телим. Һәм безнең хедлайнер этого вечера Азат абый Фазлыев. Азат абый, сез монда микән? Сезне чакырырга иде, сезгә сүз бирергә иде. Үзегезне күрсәтегез әле, наконец-то. Ой, Азат абый. Так, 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 так. Видео включили, но что-то монда таба алмыйм сезне. О, вот, Азат абый, сезгә сүзне передаю. Исәннәрмесез? Эшләр. Хәерле кичләр, исәнмесез. Хәерле кич, Вилли, Гөлназ, хөрмәтле менеджерларыбыз. Инде барысы күрүгә бик тә шатбыз. Монда мин тыңлап утырам, рәхәтләнеп, прям балди итеп. Ноутбукта ачып куйдым, мин полностью һәрберегезнең йөзләрен күрәм. Гөлназ сөйли, минем тоже уже 750 PV ябасы килә башлады. Анда прямой эфирга чакырабыз диләр. Ничә мең анда кеше караган. Потом вообще Гөлназ молодец. Честно, бик хөрмәт итәм бу парны. Теге корона кидерү түгел, бу сезләр бик хөрмәт итәм. Сөйли башлаганда ничек аны аларның 15 меңгә килгәннәрен, квартира квартирага анда акча түләр өчен әйе бит. Без ул историяләрдә булган кешеләр, без аны беләбез ул историяне. Беләбез без нинди безнең вакытлар бар иде алар белән әйе бит. Беләбез без нинди спорлар булганын. Беләбез без анда нинди система работаны бергәләп көчкә көчкә давай инде менә болайрак киләк дип әйткән вакытларда бөтенесен беләбез. Поймите, әйе бит, мин моны ни өчен әйтәм? Бу алар да үзләренчә әйтеп карадылар. Безнең үзебезнең система дип тә әйтеп карадылар, әйе бит, кайвакыт әйе бит. Ләкин без ике якта аңладык, что компаниянең системасы это совсем другое. Минем уйлап чыгарган системада монда әйбер эшли алмый. Алар уйлап чыгарганда, сез уйлап чыгарганда системада бер нәрсә уйлап чыгара алмый. Теге рост үсеш китерә алмаячак дип әйтәсем килә. Бу развитие булмаячак бизнеста. Без уйлап чыгарган теге системалар белән генә. Компаниянең бар системасы, менә шул системаны аңлагач, субханалла, безнең Вилли белән Гөлназның структурасы тагы да үсте. И вот мин сезгә теге айның ахырында әйттем. Тиз генә менә җырлаган арада чыгып кергән бит мин әйбит кемнәрдә булгандыр. Самый структура буенча, даже Резда Шәрипова структурасы буенча ялгышмасам, Гөлназ белән Виллиның структурасы 65% ростта. Август айы буенча. Бу Гөлназның, Вилиның һәм сезнең тырышлыгы. Шуңа күрә вообще бер үзегезгә җылмаеп кул чапсагыз да була вообще. Не жалко. Вот реально үзегезгә. Мин моны чын күңелдән горурланып әйтәм. Просто так кына түгел. 65% рост товарооборотта. Уйлап карагыз. Структура буенча. Иңәш структура. Без бизнеста 3 ел, ә сезнең структура иң яшь структура. Но товарооборот буенча ул 65% товарооборот күтәрде. Резкий товарооборот күтәрелде. И бу айда да сезнең товарооборотларыгыз зур бара. Бу нәрсә дигән сүз? Димәк, реально действие бара дигән сүз сезнең структурада. Реально действие бара дигән сүз. Реально бәлеш пешә дигән сүз. Реально һәрберегез, ну, шушында өлешегез бар дигән сүз. Менә монда яңа йөзләрне күрәм. Менә ялгышмасам, Федорова бит әле, бит. Мин әле дә хәтерлим. Август аенда офиста Гөлназлар минем белән килеп таныштырдылар. Вообще 200 PV-га дип ясарга дип килгән кеше иде. 750, по-моему, ялгышмасам, мастер квалификацияне япты бит. Просто нәрсә действие, кызлар действие. Мин моның өчен әйтәм, Аллага шөкер, дөрес юлда барабыз. Дөрес система буенча эшлибез. Шуңа күрә менә бүгенге безнең Zoom-да минем вакыт күп, сезнекен әйтә алмыйм, белмим. Сезнеке күптерме, юктырмы белмим, но минем вакыт күп. Мин Сочига киттем бүген. И менә нәрсә дип әйтәм, Гөлназ бик дөрес сорау бирде. Менә монда безнең уң якта чат бар, әйе бит. Пожалуйста, чатка языгыз әле. Кемнәр вообще вот нәрсәгә НЛга килдегез? Вообще нәрсәгә сезгә НЛ? Вот реально, давайте чатка языгыз әле. Мин потом үземнең нәрсәгә килгәнемне әйтәм. Ни өчен мин Сочида икәнне әйтәм. Вот реально мин сезгә. Мин бу әйберне пост язырмын дигән, но иң беренче мин беренче кем булгачтын, теге үземнең ощущениеларымны иң беренче вот сезгә әйтәсем килә. Даже вот мин Алсуга шалтыраттым, просто әле Алсу алмады трубканы. Минем теге ощущениеларым икенче төрле. Чтобы жить, ну, күпме сезгә акча кирәк, прямо суммасын язсагыз да була, конкретно четко язсагыз да була. Потому что бизнес любит ул четкость. Бизнеста четкий булырга кирәк. Четкий. Нәрсәгә ул сезгә? Квартира алыргамы ул? Машина алыргамы ул? Күпме сумма ул? Ничә ел эчендә кирәк ул сезгә? Вот бөтен нәрсә. Мин моны ни өчен әйтәм? Сез языгыз, әйе бит? Хорошо, очень хорошо. Хорошая мотивация в месяц как минимум 200 тысяч рублей. Лилия Артуркина. Очень хорошо. Меня бы мотивирует, а что нет-то? А это возможно? А монда бит аны возможно эшләргә. Понимаете? Ни өчен әйтәм мин моны? Ни өчен мин бүгенге көндә Сочи? Бу теге кереп китү генә бит сөйләшүгә. Мин яратам от души сөйләшеп утырырга. Шуңа күрә можете любой соравыгызны бирергә. Мин яратам вот от души сөйләшергә, һәрбер кеше белән аралашырга. Шуңа күрә мин теге үземнең әйберне сөйлим. Бәлки мин монда сезгә әллә нәрсә өйрәтмәсем дә, но душа просит. Душа просит. Бу сөйләшүне. Ни өчен мин Сочида? Без НЛга килгәндә, күпләрегез белә, безнең бик күп долглар, безнең машиналар сатылган иде. Безнең әйткәнем, бәлкем әйткәнем бардыр, безнең калды сатылмаган бер әйбер, ул ипотекадагы квартира. Калган әйбер бөтен нәрсә сатылды. Потому что минем әни чирләп, безгә Турциягә, Израильгә акча кирәк иде. Бик күп миллионнар, әйбәт. Косвенный мозгны алмаштырырга кирәк әнинең. Но кызганыч, булмады инде ул. Һәм минем кечкенә вакытта әйткән бер сүзем бар иде әти белән әнигә. Әйтәм, кечкенә бала чага бит инде анда, безнең малайлар да миңа әнә Феррари абый әйтеп утыралар. Әй бит малайлар, икесе бергә мин әйтәм, улым җаным, берүк уйлап үлчәп ачма әйтәм авызыңны. Мин әйтәм, безгә кайтып сорамасаң, улым, мин әйтәм, шул җиткән безгә. Әни безгә шулай дип әйтте. Мин әни, мин әйтәм, сезнең дә бәлкем балаларыгыз әйткәндер. Әйтәм, үскәч, Алла бирса, әйтәм, күп итеп акчалар эшли башлыйм. Әти белән икегезгә Казанда коттедж төзим зур итеп. Аның зур бассейны була, әти. Сез шунда кыйначаксыз. Сезгә бернинди акча да кирәк булмый, сезне эшлисегез дә булмый. Сез рәхәтләнеп мин сезне яшәтәм. Мин анда мәктәптә, ну, 8-нче, бәлкем 7-нче класста укыган да, мин шундый әйберләр әйттем. Вот үскәч менә шулай яшәтәсең дип. Я алай булса яшәтәбез. И вот реально теге онытылмаган бит ул минем башка кергән, безнең башка кергән. И Алсуның да андый әйберләре буе. Әти гомер буе КАМАЗда эшләде. Вот әтине алай булса, ну, санаторийга вот, ну, обеспечить итәсе килә. Берәр җиргә җибәрәсе килә. Даже тещина теге кемнәр Татарстанда белә, Алексеевскийны чыкканда анда безнең елга бар, Волга. Волга. Әби шуны күргәч, бу диңгез мәллә диде. Узган елны беләсезме? Потому что ул аны беркайчан күрмәгән. Беркайчан. Менә бу әйбер бүгенге көнгә безгә мотивировать итте. Бүгенге көнгә безне китерде. Без реально вот ни өчен әйтәм, четкий план. Понимаете? Мин бит хәзер әйтмим. Менә безнең акча эшлисе килә. Анда тегендә алып барырга кирәк. Монда менә акча кирәк, вот чтобы хорошо жить. Как жить? Как четкость, конкретика, кайда? Как жить? Можно и дома хорошо жить. Мунчага кереп утырасың да, тозлы су саласың да, ван әйбереңә, чүмечеңә әйбәт, тоз белән болгатасың да, өстеңә сибеп утырасың. Хорошо жить, да, хорошо жить, без долгов, без ничего. Но еще есть море. Башка әйбер. Менә безнең хыял бар иде. Әти белән әнине менә өй төзеп Казанга алып килү. Бүгенге көндә безнең үзебезнең өебез төзелә һәм ул өйдә минем әтигә дә, әнигә дә бүлмә төзелә. Алдан эшләнелгән полностью бөтен удобстволар, бөтен бүлмә. Бу безнең хыял бар. Әни юк, ну әти бәлкем киләчәктә килер, әйбәт. Икенчесе нәрсә? Чит илгә алып барасы килә иде. Әтинең давлениесе уйный, ну, яше дә бар инде, 70-тән артык әйбәт, яше дә бар. Мен әйтәм, Дубайга алып барыйкмы дигән, без менә Дубайга китәбез сентябрьдә әйбәт. Дубайга алып барыйкмы дип әйткән идек. 4 сәгать ярым, 5 сәгать очасы, ну, может, 71 елда әти бер тапкыр самолетта очкан. 71 елда. Як-40 самолеты. 40 кешелек армиядән кайткан. Шуннан бирле самолетка утырмадым. Ничек мин куркып самолетка вот ерак юлга алып барам. Понимаете? И вот минем төп сәбәбе шушы хыялларны чынга ашыру иде. Вот бүгенге көндә мин әтине специально алып килдем шушында Сочига, чтобы ул диңгез күрсен, чтобы ул самолетта очсын. Башка әйберләр, еще әле безнең планнар бар, октябрьдә санаторий, башка әйберләр. Вот это двигатель бүгенге көндә безнең. Бу нәрсә дигән сүз? Безнең һәрбер айыбызга цель куелган. Безнең һәрбер көнебезгә цель куелган. Понимаете, ә бит? Бизнес ярата конкретика. Бизнес ярата конкретный сумма. Бизнес ярата конкретный срок. Конкретный срок ярата. Срок булмый икән, Әле әгәр әйтәсез икән, вот миңа ипотеканы түләп бетерергә 10 елда. Сез беркайчан да бриллиант квалификациясен япмаячаксыз. Понимаете? И 10 елда мин ипотеканы түләп бетерәм дип әйтәсез икән, сез беркайчан да бриллиант квалификациясен япмаячаксыз. Потому что 10 еллык ипотека айга где-то 20-30 мең түләп бару. Ә сез можете мастер квалификациясен, жирный мастер или мастер квалификациясен ябып, 30 мең эшләргә ай саен? Запросто. Даже не будете париться. Звезда квалификациясен ябырга да, и мастер, и бриллиант квалификациясен ябырга да. Әгәр сез мин ипотекамны 2 елда түләп бетерәм дип әйтәчәксез икән, то тогда будете закрывать и бриллиант, и ДТ квалификациясен. Потому что конкретная сумма, конкретный граница еллар буенча, ничә ел срок, ә бит? Һәм шушы сумма бүленә шушы срокка. Һәм күз алдыгызга китерәсез. Так, миңа нинди сумма эшләргә кирәк айга? Кем минем белән килешми, әйтә аласыз, әгәр дөрес булмаса. Понимаете, ә бит? Или можете әйтергә анда, вот мин, ладно, балаларга вот ипотека алып бирәм. Когда? Ну, укып бетергәч, вот как получится. Когда вот менә минем акчам була, тогда алып бирәм. Ә бәлкем сезнең акчагыз 80 яшьтә дә алмас, 70 яшьтә дә алмас. Если правильно действовать итмәсәк. Булмаячак. Если правильно хәзер действие булмаса. Икенчесе, һәрбер кеше үзенең яшен искә төшерергә тиеш. Бизнеста эшләгәндә. Үзенең яшен. 20 яшьлек белән 50 яшьлек одинаково була аламы сроклар? Нет. Була алмый. Ә кайчан яшәргә тогда? 50 яшьтә мин 10 елдан соң ипотека түләп бетерәм, а когда жить? Үзең өчен. 10 ел ипотека түләргә яшәргә что ли? Понимаете? 20 яшьтәге әйтергә мөмкин әле, 10 елдан соң мин ипотека түләп бетерәм. Но и яшьләр алай итмәячәк. Шуңа күрә һәр вакытта да үзебезнең яшьне дә карарга кирәк. Үзебезгә вот срок бирергә кирәк. Вот шул вакытта конкретика бизнеста барлыкка киләчәк. Менә безнең миңа ошый, ни өчен Вилли белән Гөлназның рост? Ни өчен сездә рост? Потому что у них конкретный срок. Мин беләм, что аларның сентябрьдә булачак. Мин беләм, что аларның 15 числода мин аларга әйттем, Уфада нинди аларның рост булачагын. Октябрь, ноябрь, декабрь, все уже конкретненько расписано аларның. Потому что алар поняли бизнес конкретиканы яратканны. Понимаете? Конкретика ярата бизнес. Бунаем түгел. Шуңа күрә вот һәрберегез вот кемнәр кергән, мин сезгә шуңа күрә әйтәм, кырыйга вот язырга, нәрсә хотите? Вот нәрсә хотите? Вот зачем сез килдегез? Надо понять, зачем бу бизнес сезгә кирәк. Әгәр просто акча эшләргә килгәнсез икән, үзегез дә белмисез күпме сумма икәнен, как уже повторюсь, не будет роста. Не будет роста. Әйтмәгез, мин теге үпкәли күрмәгез, мин әйткәнгә. Но мин просто дөресен әйтәм. Мин монда теге берәүндә, берәү каршында биргә дә, берәүгә дә подлизываться итәргә кермәдем. Мин просто, чтобы какой-то вот файда китерергә кердем. Шуңа күрә мин прямой әйтәм. Прямой сезгә. Миңа Наилне шулай әйтә иде. Азат, шалтай-балтай җөрмә, давай немножко конкретика. Азат, шалтай-балтай җөрмә, давай немножко конкретика. Мен әйтәм, миңа акча кирәк, күпме кирәк? Ну, кирәк инде, вот так утырайым мин. Ә когда миңа конкретно суммалар кирәк була башлагач, хәзер өй төзим, конкретно суммалар кирәк. Ә минем цель бар. Минем киләсе айга августка бәбәй чәе кебек итеп новоселье уздырасым килә. Августка киләсе айга, киләсе елга. Алсуга әйттем, әйтәм, августта новоселье уздырабыз дигән. О, диде. Әйтәм, моның нәрсә эшләргә кирәк? Конкретные действия. Конкретные действия. Димәк, Гөлназ Асаевлар структурасында Вилли белән булачак минимум 5 бриллиант. Декабрьгә хәтле. Бу Гөлназларның гына планнары түгел, ә минем дә план. Бу 5 бриллиант уже кемнәр булачагын, это уже ваше решение. Как будете подавать сигнал? Сигнал ничек була? Или радардан югала, или радарда бәреп тора. Мин беләм, значит, бу октябрьда беләм конкретно ничә звезда булачагын. Икесенә, өчесенә. Икесенә, өчесенә. Понимаете, я ведь? Ноябрьдә шушы звездаларның структурасында ничә кеше булачагын беләм. Понимаете, вот? Тезеп төштем мин сезгә хәзер. Минем цельдән китте, минем расписаниедән. Гөлназларныкы. Шушына кешеләр, сезнең команда күпме кеше булырга тиеш. Вот так тогда будет порядок бизнеста. Вот тогда будет үсеш бизнеста, сезнең квалификацияләрегездә. Ни өчен әйтәм? Система работы. Өч айга сентябрь, октябрь, ноябрь. Сентябрь, октябрь, ноябрь. Система. Нишлибез хәзер барыбыз нәрсә эшлибез? Мин берәү белән сөйләшмим. Поймите, миңа бу новичок килә икән, мин аның белән эшләсәм, эшлим. Кайсы нинди квалификациягә? Звезда. Сразу звезда квалификация, потому что икесе өчесе, мин беләм, что мин аны кертсәм, ул будет ноябрьдә бриллиант. Понимаете? Ноябрьдә будет бриллиант. Потому что анда обучение булачак. Ике көн звездаларга. Еще плюс Петр Чубаров 9 октября, ялгышмасам. Әй бит, моның өчен нәрсә эшләргә кирәк? Безнең э, хәзерге вакытта, хәзер нәрсә эшләргә тиешбез? Кемнәр керде? 1000 PV. Э, марафонга. Бардыр бит монда керүчеләр? Бармы 200 PV ясап керүчеләр? Бар. 1000 PV интересно сезгә? Конечно, интересно. Даже миңа да интересно. Потому что аның бер нәрсәсе юк. Теге минем закон подлости дигән әйбер бар бит әле, бит. Сочига киткән биадрон сорый башладылар үтереп. Коктейль сорый башладылар үтереп, әйбит. Ә мин Казанда юк. Вот зараза менә закон подлости дип атала менә бу әйбер. Дөнья биадрон. Бүген генә 4 биадрон саттым мин Сочидан. Потому что минем цель товарооборот ясау. Минем икенче тел это энергетика, это вот передается сездән. Әгәр мин надо миңа Гөлназ Асаева миңа кушты, биадрны сөйләп сатырга дип, менә шулай итеп прямой эфирга чыгып сөйләячәксез икән, хоть бөеп сөйләгез. Әгәр менә монда булмый икән, сатасыгыз килгәне, реаль эшлисегез килгәне, то никто не возьмет сездән. Менә моннан чыгырга тиеш сезнең сатасыгыз килгәне. Потому что мин, мин өчен әйтәм, мин үзем бөтен структура биадрон качает дигәчтен, реально, ну, бәлкем берәр причина булгандыр. Мин әйтәм, биадрон, вот эшегез иммунитет өчен, менә салганым, берәү дә алмады. Икенче көнгә цель куйдым, 100 PV ясарга личный объем. Менә моннан чыгарып сөйләгән идем. Эчеп, прямо настроение хорошее, бөтен нәрсә белән сразу биадрон саттым. Өч көн саттым биадронны. Өч көн рәхәтләнеп. Без нәрсә эшләргә тиеш? Мин берәүгә дә сатмыйм. Бүген 200 PV, 500 PV. Монда уже бала-чагалар юк. Барыбыз да зур кешеләр, барыгыз да кердегез нәрсәдер алырга, барыгыз да килдегез акча эшләргә. Мин беләм, что бөтен кешеләр монда 1000 PV япмаячак, бәлкем ябырлар да. Кемнәр үзләрен, кемдер әйтәчәк, ой, это много, кемдер әйтергә мөмкин, я все равно сделаю кровь из носу. Моны мин яратам әйтергә, кровь из носу все равно сделаю. Безнең куелган шундый әйбер. Нәрсә эшләргә кирәк? Мин монда карыйм, потому что үземә язып куйдым, самолетта барганда без нәрсә турында сөйләшәчәкне. Теге өч бала тапканнан соң хәтер юк хәзер. Шуңа күрә хәтер чыгып киткән әзрәк. Кирәкле информация онытмас өчен. Әйбит, без нәрсә эшләргә тиеш? 1000 PV. Личный объем. 1000 PV. Моннан нәрсә киләчәк сезгә? Күпме сумма акча? Сезгә киләчәк 18-20 мең зарплата. 18-20 мең зарплата. 1000 PV. Бүген безнең 6 число. Бу ай килә безнең 30 көннән. Сезнең уже 70 PV бар. Бу нәрсә дигән сүз? Көн саен звонок, встреча. Көн саен язу, звонок, встреча. Сутка буе түгел, көн саен выделяем время. Бер сәгатьтә можно 5 кешегә шалтыратырга. Можно? Можно. Можно 5 кешегә э, сатырга бер сәгатьтә? Ну, 50 пиви. Унышар пиви может сатырга бер сәгатьтә? Запросто. Запросто. 50 пиви. И сезнең шул бер сәгатегезнең ай ахырында санап чыгарыгыз, ничә сумма сезгә зарплата китергәнен. Тогда сез үзегезнең бәягезне белә башлаячаксыз. Ә хөкүмәт куйган бәяне түгел, который 100, 150 сум, 200 сум түгел, ә үзегезнең реально шушы бер сәгатегез вакытыгызның күпме бәясен таныячаксыз. Беләчәксез. Нинди зур суммада безнең компания сезгә акча түләгәнне. Только әле личный продажадан гына. Аңладың, бит? Дальше нәрсә эшлибез? Чакырабыз 5 кеше. 5 кеше. Чакырабыз. Хәзер бу подписаниены не надо тянуть до конца месяца. Менә бу зумны без Гөлназ белән Вили чакырып 28 э, сентябрьдә эшләмибез. Потому что мин сезгә 28 сентябрьдә әйдәгез 1000 пив ясыйбыз һәм 5 кеше чакырабыз дип әйтү это тупизм. Понимаете? Потому что без запланируем месяц хәзер. Һәр кеше должен запланировать месяц. На какую квалификацию? Менә монда даже язсагыз да була, хочу бриллиант дигәннәр. Нинди квалификация бойда эшләгәнегезне прямо языгыз. Үзегезнең дәфтәр битегезгә языгыз. Языгыз. Мин узган айны күпме товар оборот буласын куйдым. Әйбит. Һәм үземнең 31 көнгә бүлеп куйдым. Шушы товар оборот көнгә күпме групповой оборот узырга тиеш икәнне. Менә миңа Гөлназ ялганнар ирек бирми. Куйдым. Беләсезме, вот Ходай ярдәмедер, әйбит. Четко, конкретно шул сумма килеп чыкты. Конкретно. Потому что мин уже все ай башына куйдым и прямо, ага, так, минем где-то отстает, куда я должен бить продажи или группы. Продажи группадан нәрсә җитеп микән? Сата башлыйм. Группадан. Тегендә җитми икән, монысын әйтәм. Понимаете? Распределяю. Потому что картинканы теге э, баланста тотып барам. Балансирую. Тегесендә, монысында, монысында, тегесендә. Тигезләп бөтен нәрсәне алып барам. Сездә дә вот шундый була тиеш. 1000 PV личный объем, 5 подписаний. 5 подписаний. Әйе бит. Һәм шул кеше 5 кеше регистрация ясагач, не продаем только 70 PV или 200 PV, а продаем человеку 200 PV за 5 дней. 5 көндә 200 PV ясарга продаем. Алайса без э, кешене үпкәләтәбез, кеше бездән китә күрмәсен. Моны как-нибудь надо оставить. Бу инде э, беренче калдырырга иде дип кешегә 70 пив ясатабыз да, и ялына ялвара, ялвара, теге кешенең каршына чыгып биемибез генә, театр гына куймыйбыз. Самый главный аягына ярап бир Ходаем. Прямо муллага алып барып кына өшкертмибез. Чтобы 200 пи ясасын аякына хәтле. Теге айда бер менеджер ошибка ясады. Казанда булды э, беренче число булдымы әле Гөлназ, икенче икенчесе булдымы әле мероприятие? Икесе остап, икесе. Вот хәтер юк, вот реально хәтер бетте, кара әле. Бет, картаям. Икесе икесе көне булды, ә бит. И бер менеджер алып килде менеджер 200 PV ясатты узган айны. И беләсезме теге менеджер нәрсә әйтте? Признаниега чыккан кешеләрне күрде дә, кемнәр 500 PV ясаган лично белмим, чәчәк алганнар күрде дә. А почему мне не сказали, что можно сделать 500 PV? Я бы вышла тоже. Я хочу тоже букет получить. Я хочу тоже признание. Меня до этой жизни никто не признавал. И неудобное состояние да калды менеджер. Это что значит? Значит, теге кеше, шундый көчле кеше, ә без килгән көчле кешене 200 PV дибез дә. Ә тегенең амбиция бит зур. Ә теге зур акча эшләп килгән, сильный человек. Ә без тегеңә 200 PV ярап бир, Ходаем, эшләсәң ярар. Әле 70 PV-ны бер 10 көнгә сузып эшләтәбез әле. А надо четко, конкретно бәрергә кешегә. 70 PV, 5 көн эчендә 200 PV-га тутырабыз. 6 көнне килдең син бизнеска. 12 сентябрьгә 500 PV. Ә 200 200 PV. 200 PV. Почему? Бирәбез обучение Гөлназар җибәрә сезгә. Маркетинг план. Первый встреча яз үзегез. Маркетинг план. Э, анда марафон эшсенә белмим. Дальше киттек. Э, бу кешеләргә сатабыз э, минем как делается 200 PV обучение. 13-нә хәтле 200 PV. Или 15-нә хәтле 200 PV. Ә 15-нә соң нишлибез? Доводим до конца 500 PV. Не надо жалеть. Күбегезнең структурагызга килгән кешеләрегезне югалткансыз икән, это не они виноваты, а вы сами виноваты. Значит, где-то что-то не то сказали или не то сделали. Минем кешем миннән китә икән, значит, я виноват. Значит, я про бизнес не объяснил. Значит, я про деньги не объяснил, деньги не показал. Кешегә кеше күргән ярата. Берегез дә бит э, зарплатаны алганда санамыйча алмыйсыз. Четкий цифраны беләсез бит, барыгыз да зарплатаны беләсез. Нәрсә эшләгәнегезне беләсез. И пусть ул кеше дә белсен нәрсәгә эшләгәнен. Пусть ул кеше дә белсен нәрсәгә эшләгәнен, нәрсәгә килгәнен. И нәрсә ул может моннан. 500 PV. Нәрсә дигән сүз? Әгәр сезнең э, кешеләрегез 500 PV эшли икән 5 кеше, нинди товарооборот узасың? 2500. Бүген килгән кеше может и не уметь подписать, но ул умеет продавать. Э, новичокларыгызны күрә ишеткәнегез бармы? Киләләр дә алар әйтәләр. Но мин пока кеше белән сөйләшә белмим, мин теге подписать итә белмим, но мин продажа белән дә акча эшләп буламасын дип әйтәләр һәрвакытта да. Новичоклар килгәч. Иң беренче шулай дип әйтәләр. Можно мин теге командасына прод... Пожалуйста, продавай. Давай 200 PV, доводим до 500. Или до, минимум до 400. Ә 300-дә калдырырга ярамый. 300 уже это алар анда 3045 рублей потеряют. Аңлыйсызмы? Вот күпме кеше сезнең нинди товарооборот узала, үзегезнеке плюс еще 1000 PV. Бу сезгә о дип түгел, кешенең бу сезнең э, групповой оборот була. Бу сез моны личка эшләмисез, личка сезнең 1000 PV, это групповой. Не надо читать общую сумму, ой, миңа моны бетерсен, миңа эшләргә дигән әйбер булырга тиеш түгел. Монда килгән кешеләрне сопровождать итеп алып бару гына кирәк. Все. Башка әйбер юк. Почему Федорова 750 япты? Потому что правильное сопровождение идет. Правильно, потому что они не жалели. Әгәр жалеть иткән булсалар аны офиста 200 PV-га, бәлкем бу айда ул кермәс тә иде. Вообще 200 PV-да эшләмәс иде. И потом кит әле, монда акча юк дип китер иде. Потому что не жалели. Это бизнес. Бизнеста туган туганлык отношениесе булырга тиеш түгел. Дуслык отношениесе булырга тиеш түгел. Теге дус булып калырга кирәк. Ә бизнеста теге син минем дустым, давай мин сиңа скидка ясыйм булырга тиеш түгел. Потому что бу бизнес. Бизнес. Шуңа күрә монда четко конкретно әйбер тиеш. И монда үпкәләш булырга тиеш түгел. Тем более сетевойда. Сетевойда үпкәләш вообще не принимается. Катырак әйтсәк тә без, без әйтәбез, булдырмый торган кешегә түгел, ә именно булдыра торган кешегә. Син бит булдыра аласың, почему сидишь дип әйтәбез без. Бу әйткән, понимаете? Ә син булдырмыйсың дип түгел, ә булдыра алган күрә сезгә әйтәбез. Ә булдыра алмаган кешегә без вообще язып та тормыйбыз. Аңлыйсыз? Ә сез булдыра торганнар. Дальше нишлибез? 1000 PV. И конце месяца чакырасыз икән, например, 20 числа кешеләр, их доводим до 200 PV. Но может кто-то сделать больше. Но всегда показываем 200 и 500. В конце месяца как минимум 200 PV. Килештекме? Әгәр даже үзегез 1000 ясап, 5 кешегез по 200 ясый икән, сезнең узачак 2000 товарооборот, и сезнең зарплатагыз 44 мең денежный, 15 мең подарочный акча күчә. 44 мең денежный, 15 мең акча. Әй, 15 мең подарочный. 60 мең зарплата сез алачаксыз. Шундый вакытта. 1000 пиви үзегезнең личный объем. И 5 кеше по 200 булганда, әле групповой 2000 булганда гына да. Әйбәтме 60 мең зарплата? Әйбәт. 5 кеше белән сөйләшү кирәк. 5 кеше табу. Әле мин сезгә 200 пиви буенча гына санадым. Дальше ни эшлибез? Октябрьдә ни эшлибез? Октябрьдә командагызны будем умножать. Как будем умножать? Сез 5 кеше чакыра белдегез? Чакыра белдегез. Ә без ул 5 кешене тоже өйрәтәбез, һәрберсе 5 кеше чакырырга. Сезнең команда ничә кеше була? 25 кеше. 25 кеше. 25 кешенең нинди товарооборот узганын беләсез. Даже 200 пиви гына булса да алардан сезнең 5000 товарооборот узырга дигән сүз. Понимаете? А декабрьда без ул кешеләрне өйрәтәбез. Тоже 5 кеше подписать итәргә. Сезнең күпме кеше була декабрьда? 75 кеше. И без нинди квалификация алабыз? Бриллиант. Понимаете? Бриллиант квалификациясе. 75 кеше это жирный бриллиант. Даже 70 кешенең 200 пиви гына дисәң дә, это 14 мең товарооборот дигән сүз, групповой. Авырмы? Сездән 5 кеше табып тора. И шул 5 кешене өйрәтәбез. Дальше киләсе айга 1000 пиви эшләргә. Тоже подписать итәргә бишәр кеше. Все. Понимаете, менә мин сезгә нәрсә сызып күрсәтәсем килә. Менә бу сез. Менә бу сез. Хоть сез монда мастер квалификация ябыгыз. Хоть сез монда мастер элит квалификация ябыгыз. Хоть звезда квалификация ябыгыз. Энергия шул китәчәк. Энергия шул китәчәк. Даже кечерәк квалификациягә гына уйлаганда да сез энергиясы еще күбрәк тә китәчәк. Даже сез ай саен шул бер мастерда гына или мастер элитта гына утырабыз диячәксез икән, риза булып, энергиягез күбрәк китәчәк. Беләсезме ни өчен? Потому что вы только одни ключевой. Сез генә ключевой. Все тянете на себя. Ә сез монда килдегез на себя тянут все? Или более свободно уже яшәргә? Понимаете? Менә монда, потому что сезнең генә ресурс. Мин ручкамда язмый башладым. Менә монда сезнең генә ресурс. Потому что уйлап карагыз хәзер сез. Сезгә кешеләр килә? Килә. Без аларны жәлләп кешкә 200 пиво эчкезәбез. Ә теген кебек 500 пиво кирәкле кешегә. Или 70 пиво да калдырабыз. Ладно, закрыли 750. Закрыли. Молодец. Син зарплата алдың. Ә болар юк. Болар алмадылар. Болар ничә икенче айга? Чыгып китәләр. Так, октябрь айы килеп җитә. Нишләргә кирәк? Так, миңа минимум 750 табырга кирәк тагын. Тагын нишлибез? Үзебезнең ресурсны подключать итәбез. Тагын шалтыратабыз, кешеләр табабыз. И боларны тагын жәллибез, 70, 200 яттырабыз да. Нишлиләр? Син ябасың, акча эшлисең, молодец. Тагын тирләп пешеп, 750 ябабыз. И киләсе айга нишлибез? Бар тагын чыгып китә. Энергия күрәсез? Энергия күбрәк китә, ресурс күбрәк китә. А когда без звезда квалификацияне ябабыз, уже теплее. Потому что звезда квалификациясендә уже где-то эш мастер барлыкка килә. Понимаете, бит? Эш мастер. Ключевойрак кешеләр. А когда бриллиант, бриллиантка эшли башлыйсыз. Эш звезда барлыкка киләчәк. Или алты мастер элит, или тугыз мастер пятисотниклар барлыкка киләчәк. Сез ключевой кешеләрегез барлыкка килә. И как думаете, энергия һәм ресурс кайда күбрәк китәчәк? Мастер элиттамы, мастердамы или бриллианттамы? Мастер һәм мастер элитта энергия күбрәк китә, и ресурс күбрәк китә. Потому что шул бер әйбердә кругта тик утыра. Заходит, выходит, заходит, выходит, заходит, выходит. Все. Ә бриллиантта, звездада ключевой кешеләр барлыкка килә. Сез начинаете ключевой кешеләр белән эшләргә. Сезнең ышанычлы кешеләрегез барлыкка килә башлый структурагызда үзегезнең. Таянырлык кешеләрегез, акча эшләгән кешеләрегез барлыкка килә. Поэтому нельзя жалеть кешене. Если хотите ул кешене ключевой кеше итергә, не надо жалеть ул кешеләрне. Лучше сез ул кешегә әйтең, куркак икән, пусть сразу китсен. Зачем сезнең энергиягызны алырга? Курка икән, 200 пиян курка икән, китсен. Ул бит сезнең энергияңне алачак. Сез аңа ай саен, яз, давай 200 пив эшләйен, 200 пив эшләйен. Яра, ул әйтәчәк сезгә, яра, октябрьдә, вот 1 октябрьдән эшли башлыйм. Давай 1 октябрьдән эшли башлыйм. Кызый, давай, менә ноябрьдән точно эшлим. Вот так будет кормить завтрашним днем. Сезне. Завтрашним днем. Ә безгә надо находить кешеләрне. Даже теге үзегездән чакырган түгел, глубинадан да. Глубинадан да. Сез кайдан барлыкка килдегез? Вот сез ключевой кешеләр кайдан барлыкка килдегез? Потому что Вилли белән Гөлназ даунлайнга кереп, һәрберегездән язып, һәрберегез белән сөйләшеп, һәрберегезнең менә бу әйттереп вопросларга ниләргә менә әйтеп тартып чыгарга. Понимаете? Тартып чыгаралар. Һәрбер кешене. Сөйләшеп, отношения төзеп. Шуннан барлыкка килә ключевой кеше. Будьте менә мондый ключевой, үзегез дә ключевой кеше булыгыз. Давайте вот эшләргә ключевой кешеләр. Гөлназ Вили сезгә поможет, кемнең ключевой, кемнең юк икәнен аерырга. Бөтен обучение, бөтен нәрсәне бирергә. Поможет. Помогут дип әйтәсем килә. Даже мин дә, мин реально, мин аларның командасы, мин үзләрен бик каты яратам. Без вот менә бу Сочига китеп, алар безгә теге бала кебек. Белмим, нинди отношение безнең, әйбәт. Вот Билли белән алар икесе вот безгә бала кебек. Реально әйтәм сезгә. Или бер кайчан да андый воспитание без сетьтә, мин берәүгә дә андый воспитание бирмәдем бер кайчан да. Мин бер кайчан да бу структураны алып калырга кирәк, бу структураны тотырга кирәк дигән минем башка Белмим, мин алар белән вот баланы караган кебек, вот реально безнең башыннан ук шулай булды, әйме, Гөлназ? Прямо да, давай, вот, юк, без әйтеп, давай будет, давай, вот так безнең. Сез безнең историяләрне белмисез просто. Сез белсәгез, просто шаккатачаксыз. Историям умалчивает аны туда, даже Жизданайны да белә. И шуңа күрә теге белмим, теге әйтәләр бит, теге бала теге катырак сиңа күрсәткән бала якынрак була күңелгә. Күңелгә дип. Шуңа күрә болар белән күпне күрдек инде, шуңа күрә алар безгә якынрактыр дип әйтәсем килә минем, бит. Теге алар өчен борчылабыз. Шуңа күрә сез һәрберегездә вот безнең без хотим һәрберебезнең үсүен, без хотим, чтобы вот аларның да цельләре бар, безнең дә цель бар, чтобы сез шушы безнең цельгә, шушы безнең действиеләргә, чтобы сез дә катнашсыгыз. Именно вот сез булыгыз. Шуны хочется. Без аны по-любому кровь из носа эшләячәкбез. Вот кровь из носа без аны эшлибез, без аны беләбез. Кровь из носу. Ульяновскида узган айны 10 көн эчендә 6 мең ярым групповой товарооборот уздырдык без. 10 көн эчендә. Понимаете, нинди көч бу? Потому что вкладывались без мозга белән, үзебезнең вакытыбыз белән. Ә без готовы һәрберебезгә вкладываться. Ульяновскида артистлар түгел. Да гап-гади апалар, кызлар. Структура. Гап-гади апайлар, кызлар. Ульяновский ул Башкортстан, Татарстан кебек тә бай регион түгел. Это анда Лениннан калган. Анда заводлар бер нәрсә юк. Но кеше ала, куллана, добились все равно. И бүгенге көндә анда рост. Сездә рост, марканы төшерергә ярамый. Марканы тотырга кирәк. Качественно тотырга кирәк. Качественный структура икәнсез, тотыгыз дальше качественный структураны. Не надо туда-сюда итергә. Ни өчен әйтәм мин сезгә? Менә бу сентябрь, октябрь, ноябрь китерәчәк сезгә доход декабрь, январьда һәм февральдә конкретно. Без әйттекме? Кем июньдә, июльдә эшләячәк? Ә юк, өч ай, август, июнь, әй, май, июнь, июль. Кемнәр эшләячәк? Шулар августта, сентябрьдә будут получать плоды дип әйттек. Әйттек. И шул август аенда күпме квалификация ябылды? Нинди товар барлар узды? И менә хәзер сентябрь, октябрь, ноябрь җыячаксыз потом. Ноябрьдә, декабрьдә, январьда. Январьда 20 көн, 10 көн ялдан соң 20 көндә сезнең декабрьгә караганда да күбрәк товарооборот уза. Вот мин әйтте дерсез. Ноябрьдә нишибез без? Ноябрьдә рынок еще больше арта. Почему? Потому что бөтен кеше декабрьгә ябыга башлый. Аларның тегендә әйбергә барасы бар, матур киемнәр киясе бар, бәйрәмнәргә йөрисе бар. Бөтен кеше ябыга башлый. Әй бит, бөтен кеше бүләк ала башлый. Декабрьдә, ноябрьдә. Все. Январьдан эшлибез. 10 көнне ашыйбыз. От души. До последнего теге ноябрь, декабрьдә тырышканнарны вещь кире. Нәрсә генә ашамыйбыз. Потом эшлибез. Бер биш көннән соң чистарына башлыйбыз. Потому что тиз генә за 5 дней похудение кирәк, потому что эшкә чыгасы бар. Или чистарынасы бар, чистартасы бар. И кемнәр килә? Кайбер кешеләр эш эзли башлый. Акча кирәк, команда килә башлый. Ә сезнең ул вакытта ноябрь аенда структурагызда 75 кеше булачак. 75 кеше проект тәкъдим итәчәк. 75 кеше бүләкләр сатачак. 75 кеше сезнең декабрьдә бүләкләр сатачак һәм январьда да. Ел 75 структура еще артачак. Товарооборотыгызны карау шул вакытта. Безнең бизнес это, ну, как математика дип әйтәсем килә. Математика. Монда теге үз алдыңа гына карап утыру дөрес түгел. Үз алдыңа гына карап утыру дөрес түгел. Если хотите, зур квалификация, пожалуйста. День рождения компанияга сәхнәгә чыгасы килә икән, пожалуйста. 5 декабрь көне Уфада сәхнәгә конвенция, башкирский конвенциягә чыгасыз килә икән, в квалификации бриллиант. Пожалуйста, только за. Прямо әйтегез хәзер үк. Мин буду на бриллиант работать. Будем лично работать. Буду лично влиять на бриллианты. Дубайга барабыз дип әйттеләр. Даже бриллиант квалификацияләре юк. Әйттеләр, все закрыли бриллиант. Ник берәү дә калмады. Все закрыли бриллианты. Мы отвечаем за свои слова. Отвечаем. Но тоже менеджеры должны отвечать за свои слова. Понимаете? Вот шул вакытта реально икенче төрле отношение булачак сезгә дә. Надо признавать людей, потом люди будут признавать вас. Сперва надо признавать их. Потом сезне будут признавать. Вот. Продажа бер нәрсәдән куркасы юк. Даже вот йөзләренә бәреп әйтергә кирәк кешенең. Сез продукт сатасыз, сез продуктны курыкмагыз. Вот тысяча пиво буенча вот бәлкем сез аны беләсездер. Менә бу минем башкир Ульяновская бик тә эшләде. Ничек сатабыз, без сата белмибез, без эс сатабыз инде дип әйткәндә. Вот миңа шулай дип әйттеләр возражениеләр, әйбит. Мин беләсезме, ничек сатам мин? Беләсезме, ничек сатам? Мин әйтәм, прямо йөзләренә бәреп. Смотри, син давление. Да, давление. Да, давление. Күпме бара син давление уже? Ничә ел җәфа чигәсең? 5 ел. Давай биадрон детокс бирәм. Юк, кит әле эчмим мин. Смотри, син 5 ел врачларга йөрдең. Йөрдеңме? Йөрдең дә. Йөрде 5 ел эчендә. Аптекада нинди дару бар, врач кушкан? Бөтенесен попробовал 5 ел эчендә. Попробовал? Да, попробовал. Син как минимум елга ике тапкыр 10 көн системаларга больницага ятасың. Ятасың? Да, ятам. Помогает? Беттеме синең давление 5 елдан соң? Юк. Ну и что? Тагын нинди син? Вот что, что, нәрсә бар син? Какой выход у тебя есть? Ну, юк инде, бөтен нәрсәне попробовал. По сути, шулай бит инде. Бөтен даруны итеп карады бит инде. 6 елга да ул барачак системаларга. 7 елга да система. Но результат юк. Смотри, мен Мин сине белгән кешем. Мин менә бу белән бу продукт нинди результат бирә? Мин сиңа хәзер WhatsApp-ыңа җибәреләм. Ничә результат бар? Бөтенесенә җибәрә алам. И мин 100% беләм, что син миңа бу продуктны куллангачтын, рәхмәт әйтәчәгеңне. Или будешь всю жизнь жить так, каждый день дару эчеп, или будешь елга ике тапкыр очищать организм, ике тапкыр пить биадрон. Что дешевле выходит и что сиңа больше пользы приносит. Надо немножко кешегә вот бәреп әйтергә кирәк. Ә без как әйтәбез? Ой, все. Аптекадагы даруларның бөтенесенең фундаменты парацетамол. Ачыгыз да карагыз составын. Мин давление эчәм диләр, тегендә парацетамол. Мин суставтан эчәм, тегендә парацетамол. Лучше тогда парацетамолны ашагыз гына инде, ашка салып. Или песогына чәйгә болгатырга да ашарга, и все. Но не помогает. Понимаете, немножко кешегә күзләрен ачырга кирәк. Күзен ачырга. Тогда яшә бар 10 ел. Дальше 15 ел яшә давление белән. Но шунда ук кеше алмаса да, ул аның менә монда мозгасына кереп кала, күңеленә кереп кала. Немножко надо кешенең задевать иногда. Задевать кирәк. И сустав буенча да, башка як буенча да. Жәлләмәгез, сез бит нәрсә предлагать итәсез беләсез. Белмәсәгез, второй вопрос уже монысы. Нәрсә предлагать иткәнен беләсез, прямо конкретно четко әйтегез. И куркып түгел, калтыранып түгел. Аңладыгыз, әйе бит? Вот шул сезгә әйтә сүзләрем. Бәлкем сорауларыгыз бардыр. Нәрсә эшләргә тиеш булабыз инде безнең? Әйдәгез, берәрегез белән сөйләшеп алыйк тиз генә. Руфина. Әйдәгез әле, кабызыгыз әле. Микрофоныгызны. 5 минут. Руфина экран сүндереп куйды уже. Руфина чыкканчы бер сорау гына биреп алыйм әле. Әйе, әйе, Гүзәл апа. Как активированный клиент белән активированный менеджер чем отличаются? Миңа аның файдасы бармы? Менә минем бүген бер как клиент берәү регистрация үтте, но мин аның разницасын белмим. Сорарга өлгермәдем. Карагыз, активация үтте. Личный объемыгызны карадыгызмы? Карадым, но аныкы юк, үзебезнекеләр генә. Добавляться итмәгән? Юк. Клиентский өчен личный объем клиентскийга менәргә тиеш, бәлкем торможение барадыр. Советую горячий линияга шалтыратырга. Иртәгә. Юк, аның балалары да миңа керә буламыни? Сезгә балалары менәргә тиеш. Клиентский. Вот карагыз, әгәр регистрация сезгә кеше уза икән, әйе бит, как менеджер, мин советую барыгызга да всех зарегистрировать как менеджера. Не надо как клиента. Вообще кешедән әйтмәс. Сез бит аларга үзегез әйтәсез. Сине как менеджер кирәкме или как клиент кирәкме? Зачем әйтәсез? Аңа по барабану. Менеджер ди, клиентский ди. Мин әйтмәдем, ул сорамады. Миннән ссылка сорады да, ул ссылка җибәрегез әле дип. Мин хочу регистрацию пройти, дайте мне реферальную ссылку дип кенә язган Инстаграмда. Кешесе дә юк, бите дә ябык, страница да ябык, бер нәрсә дә билгеле түгел. И мин тоттым да ссылка җибәрдем. Ссылка җибәргәч, ул миңа картинка җибәрә, мин аны Вилданга җибәрдем, конечно, ул әйтте, как клиент прошел регистрацию дип. Ә я не знаю разницу, шуны гына сорыйм сездән. Юк, анын как клиент может ул, сез нинди ссылка җибәрдегез? Ике реферальный ссылка бар безнең, как регистрация как клиента, регистрация как менеджер. Значит, как менеджер җибәрдем. Миңа да җибәрсә, ладно, кереп карыйм әле. Теге, потому что миндә ике төрле реферальный ссылка, берсе как клиент, берсе как менеджер. Мин аны клиентский вообще җибәргән юк берәүгә дә. Ә сезгә ул алып җибәрдеме? Вот мин шул хәтлек товар алдым, чекны күрсәттеме? Менә мин сезгә җибәрермен әле. Ул миңа скрин җибәргән. Мин ул скриннан гына берәй бер дә аңламадым. Чек түгел, менә кружочекны гына. Бәлкем ул вообще товар алмагандыр. Не знаю, миңа килеп кермәде инде балалары. Может, ул вообще товар алмагандыр. Просто әйткән генә дә алдым дип. И так может быть. Була алай да, булга да куймады. Эшләргә теләгем бар, 25 яшьлек Чаллы егете дип язган инде. Эшләргә теләгәч, менеджер булып аңа керергә кирәк сразу. Ладно, соңыннан язармын. Сез итмәгез. Менеджер булып кертегез, потому что выгодасын аңлатырга кирәк кешегә. Кэшбэк кайтасың, әйе бит. И плюс еще син алсын да алмасын да, ул синең клиентский төшә. И в чем еще выгода сезгә? Кешеләрегез клиентска төшә икән, шул клиентский номер буенча алачак икән товарлар, сезгә личный объемга ул менәчәк. Хорошо, понятно. Аңладыгызмы? Спасибо. Личный объемга менәчәк. Аларның талган сезгә личный PV булачак. Аның өчен 3045 та килә, бөтен акчасы как обычно килә. Руфина, әйдәгез. Кабыздыгызмы? Нәтиҗә генә ясыйк. Что вы будем делать? Нәрсәләр аңладыгыз вот? Нәрсә эшләячәкбез? Нәрсә аңладыгыз? Бәлкем берәр вопросларыгыз бардыр. Самое главное, шул личный оборотны эшләргә инде. 1000 PV-га хәтле җиткезергә тырышырга и 5 клиент регистрировать итәргә тоже по минимум по 200, максимум по 500 эшләтергә. Сезнең әгәр сез 1000 PV һәм 5 кеше по 200 эшли икән бу айда, сез алачаксыз 44 мең денежный һәм 15 мең подарочный счет. Сез эшләячәксез 59 мең зарплата. Прямо язып куегыз хәзер. 1000 PV личный объем. 5 кеше по 200. Сез алачаксыз 44 мең зарплата денежный, 15 мең подарочный. Пусть шушы сумма сезнең күз каршыгызда торсын. Карап алыгыз шул суммага. И күз алдыгыз уйлагыз. Так, мин бу сумманы бу айда эшләсәм, мин үземнең нинди проблемаларымны бу айда уже решать итәчәкмен. Нәрсә решать итәчәкмен? Вот уйлап карагыз. Шушы 59 мең акча кемнең нинди проблемаларын решать итер икән? Уйлагыз, санагыз саны. Бик кызык ул. Бик интересный ул. Вот санагыз, нәрсәләрегезне решать аласыз. Кемдер ниндидер долгын, кемдер 1 сентябрьгә баласының киемнәрен алырга дип алган долгын ябачак. Аны аны запланировал 4 ай эчендә ябырга. Ә ул аны сентябрьдә ук ябачак. Менә шундай беләр. Прямо язып куегыз. И потом нишлибез? Октябрь. Афина, октябрьдә нишлибез? Бу кешеләрне өйрәтәбез. Менеджерлар кертергә. Әйе. Первый встреча ясарга өйрәтәбез. Бәлкем алар бу айда ук подписать итәрләр. Шундыйлар да була ала бит. Бу айда ук. Обязательно таныштырабыз әйбер үзегезнең наставникларыгыз белән. И, пожалуйста, шундый бер әйбер әйтәм сезгә. Бу теге мактату мактарга кирәкми. Промо дигән әйбер бар. Промо. Сезнең лидерларыгыз, наставникларыгыз бар. Вилли һәм Гөлназ. Делайте аларга, килгән новичогызга, делайте аларга промо. Делайте аларга промо. Бу сезне теге узып китү, Гөлназларны гына итү дигән сүз түгел. Сезгә кирәк аларга промо, чтобы алар Гөлназларны ишетсеннәр һәрвакыт. Лидерлар алар сезнең. Это ваш, менә нәрсә әйтим, без сезнең алар наставник, алар сезне ведут шушы әйбердән. Сезгә алар аның тыңлаячак, сез ул кешеләргә тизрәк үсәчәкләр. Шулай бит инде. Когда опытныйрак кеше действие итәчәк, влиять итәчәк ул кешеләргә, сезнең сез тизрәк квалификация үсәчәксез, потому что ул кешеләргә влияет опытный кешеләр. Ә ул торачак промодан. Промоны беркайчан атмагыз. Промоны ясагыз безгә. Промоны ясагыз Рездан Айлина, промоны ясагыз Виктория Алексей Чурсиннарга. Обучениеларга. Һәрбер нәрсә промо. Это очень влияет на ваш рост. Где-то 80% влияет на ваш рост промо. Наставникларыгызга. И сезне дә будут также сезнең менеджерларыгыз сезне дә шулай ук будет промотировать дальше. Аңладыгыз? Бу теге өскә чиергә дигән сүз түгел. Вот. Кызлар, бармы вопросларыгыз? Лилиянең вопрос был. Ага. Однобаеваның. Лиль. Әйдә. Әйе, Юлдаш? хәерле кич барыгызга да. Хәерле кичләр. Азат абый, шундый вопрос бар иде инде ул. Ни, ул үземнең проблемам икән инде ул күбрәк. Менә яңа новичокларны подписывать итәбез бит инде, әйме. Бөтен промоны да эшләйбез, работаем на событие бит инде, әйме, беренче чиратта. Менә даже бүгенге событиега менә уже безнең кайчан уже известно булды уже, теге атнадан башлап әйтәбез бит инде, әйме, 70 PV эшләгез дип. Эшләң инде менә Азат Фазлыев за самый высокий обучение алып барачак, Гөлназ Асаева дип шуларны биш әйттек бит инде, әйме. Менә кешене ничек, или ул просто минем ключевой кешеләр әле пока килмәгән получается, или просто неправильно что доношу микән. Менә кешене ничек хотя бы даже 70 PV дә эшләмәсә бит инде әйтәсез, 200-не, 500-не аңлатабыз дип, әйме. Ну, кеше 70-не эшләмәячәк. Я выявляю амбиционных Кеше эшли икән, амбициясын тикшерәм мин. Мин не буду тратить үземнең вакытымны. Мин ни өчен сразу әйтәм, әйбәт, вот так, вот так будем работать, четко, конкретно. Әгәр без минем кеше түгел икән, ул чыгып калачак. Зачем миңа, вот әйттем мин сезгә, зачем тратить время? Вакытны, Аларга. то есть аларга просто пока не стоит тратить Нет, время. Эшлиләр икән, Лиля. үзләре әкренләп эшләп торсыннармы? Кара, сезгә немножко вот уверенность булырга тиеш менеджерлар каршында. Ә сез хәзер зарплата ала торган кеше, сез менеджер артыннан чабасыз. Теге әйттем ич, мулла кебек, муллага алып кереп чыгарга что ли моны эшкертеп дигән кебек. Бәлкем шуннан соң эшләп китер. Выход из ситуации ничек моны эшләтергә? Ә тегенең зараза эшлисе килми. Шулай шул. Теге даже не понимает, зачем килгән ул бизнеска. И надо узнать сезгә, кирәкме аңа бу бизнес? Или ул вообще клиент кына булып килдеме? Бәлки моңа вообще проект кына кирәктер? Бәлки моңа вообще, бәлки моңа бизнес кирәк дип аңлап бетермидер берәр нәрсә. Бәлки аның бер куркуы бардыр. Сорагыз. Кызый, кара әле. Мин сиңа теге ялынып йөргән кебек. Минем реально вакытым юк. Минем эшем менә моннан муеннан. Мин эшләячәкмен шул кешеләр белән, которые реально вот минем вакытымны ценить итәчәкләр, и мин готов ул кешеләрне доходка чыгарырга. Шулай дип әйтергә куркам шул. Куркасыз сез. Понимаете? Алар, алар за вами пришли. Ә сез алардан да куркаграк. Алар сездән көчлерәк. Ә сез алардан куркаграк утырасыз. Эй, Рабби Ходаем, моңа ничек әйтим икән, үпкәләтмәсен микән? Шулай. Сез бит аларга син дурак дип әйтмисез үпкәләтергә. Сез бит эш буенча әйтәсез. Кызый, бу сиңа кирәкме юкмы? Давай, мин сиңа шалтыратам, бәлки мин сиңа туйдырып бетермендер. Бәлки бу сиңа минем кирәкмидер. Давай теге определимся. Син продуктка килмә, продукта. Все, давай продукт. Нәрсә син продукт? Нинди продуктлар кулландың? Любой вопрос буенча давай. Кулланып кара. Бәлки потом бизнеска килерсең. Результат. Син проектка давай, давай, вот проектка давай. Әгәр син мин что-то бизнеска килдем, минем китә алмый әле. Синең ул китмәячәк, потому что бу яңа бизнес, бу яңа профессия, сиңа обучаться итәргә кирәк. Син даже продуктта кулланып карамагансың. Болай әйтәбез, давай вот не проектлар сиңа, кер берәр проектка. Э, э, вау эффект ясыйбыз. И будем шул вау эффектын сатырга синең. Давай пока куллан продуктны. Нинди продукт кирәк сиңа? Давай глосс ал. Давай чәй. Хоть бер чәй алсын. Рәхмәт. Понимаете? Нольдә утыра икән кеше. 70 пиви. Без бит обычно 70 пиви әйтәбез, 70 пиви яса яса. Но, блин, ак кешенең акчасы юк икән, итмәгез. Ничә сум акчам бар? 500 сум. Ну, давай чәй ал. Бар баласы бит син чәй. Эчеп кара вот чәйне безнең. Күрәсең тәмле чәй. Шул бер чәй можешь подписать ул кешене 70 пивга да, 200 гә дә, 500 гә дә. Потом. Итмәгез инде вот. Каты да бәрелергә ярамый. Матур гына вот. Мин бит каты түгел. Сиңа нәрсәгә? Вот бизнес кирәкме сиңа или продукткамы? Давай определяться итик. Бәлки мин сиңа отстану вот просто. Тик утыр шунда карап. Просто отстану. Минем эшем күп просто. Пойми. Мин яңа кешеләр үстерәм. Или син буласың, или башка кеше. Продуктка мин не могу определиться, син нәрсәгә килгәнеңне. Все. Сөйләштегез кеше белән. Понимаете? Ә сез бөтенесенә итәсез. Тезләнмисез генә инде. Монда тезләнергә дә кирәкми, грубить тә әйтергә кирәкми. Там бер әйтәм, бизнес любит конкретику. Монда просто конкретный вопросларны задавать генә кирәк и все. Надо. Ни өчен өйдә тавыш чыга? Ир белән хатын арасында обычно. Ни өчен? Потому что монысы нәрсә кирәк икәнен белми. Монысы, монысы моңа нәрсә кирәк икәнен белми. И уртага утырып сөйләшмиләр. Аңлашмыйлар. Ә монда ничә кирәк? Уртага утырып, тыныч кына аңлашырга кирәк. Так, сиңа нәрсә ошамый, сиңа нәрсә итми. Все. Решен вопрос. Менеджер белән наставникның нәрсәгә итеп үтмәскә мөмкин? Сез белмәскә мөмкинсез теге кешегә нәрсәгә килгәнен. Потому что конкретно четкий вопрослардан сорамадыгыз. Ә теге кеше белми, наставник сез аны нәрсәгә чакырганны. Понимаете? Белмисез. Или зур квалификацияда наставник нинди квалификат менеджеры белми наставник нинди квалификацияга эшләгәнен. Менеджер, наставник белми үзенең менеджеры нинди квалификацияга эшләгәнен. И несоответствие. Наставник әйтә, давай сиңа ди звезда ди, ә менеджер әйтә, миңа 750 ди үзеннән эченнән. И килеп чыга. Понимаете? Менә бу несовпадение килеп чыга. Даже надо знать, сез менеджерларыгыз или башка кешеләр коктейль эчәме юкмы икән, нинди вкус ярата икәнен даже белергә кирәк. Нинди вкус? Понимаете? Ул бик әйбәт әйбер. Даже вкусны нинди вкус икән ярата икән белергә кирәк. Менеджерны. Яраткан продукты нәрсә икән белергә кирәк. Прямо сразу. Это вот отношение төзелә. Это заинтересованный буласыз. И все вот өйрәтегез, в первой встрече кайда гына күрешсәгез дә, иң беренче һәрбер эшне офлайн күрешкәндә чәйдән башлагыз. Тукта әле, минем вакытым юк, подожди, чәй белән башлыйк әле, чәй эчик әле. Безнең чәйне ясыйсыз, батончикларны куясыз, коктейль ясап бирегез. Сразу эшләячәкләр. Активациядә продукт алачаклар. Даже чәй булса алып чыгып китәләр. Татар башкорт халкы кунакчыл дигән әйтем бар, әйбит? Булыгыз кунакчыл. Оффлайнда әйтәм инде, теге экран аркылы чәй эчеп утырмагыз дип әйттереп, андай бер коктейльләр сөеп бетерә күрмәгез экраннарга. Андай барып чыкмый. Оффлайн. Аңладыгыз? Тагын нинди сорауларыгыз бар? Аңладымы син, Лилия, нәрсә әйтергә теләгән? Әйе, аңладым, рәхмәт. Яма, вот онытма моны. Син моны хай итеп прямо язып куй. Бер-ике тапкыр эшләячәксең и определишь, потом начнешь шуны использовать. И когда вот бизнес предлагать иткәндә дә вот шундый конкретика булырга тиеш. Менә без День города җырладык Леногорскида. Бик бер подписать итәсе килгән кеше бар иде. Кафега кердек, кафега инде, әйбәт кердек тә инде. Привет, привет, сөйләштек тә. Так, әйтәм, беләсезме нәрсә әйтәм сразу? Сүз үксе итеп тормадым, тегеннән мына килеп тормам, әйтәм. Кайчан бездә НЛда эшлисең? Кайчан киләсең безгә? Теге айтыр авызын ачып калды. Ну, мин акча эшлим, әйтәм, күпме эшлисең? 50 мең зарплата эшлисең. Ну, ладно, мин әйтәм. Ә мин сиңа, мин әйтәм, предлагаю. Икенче акча. Ну, анда юристы бар, анда бер шалтыратасыз, сөйлисез. Цена вопроса, мин әйтәм. Цена вопрос. Әгәр мин сиңа бер ел эчендә декабрьдә син 200 мең зарплата ала башлыйм дисәм, син нишлисең? Ну, шалтыратам. Сатам. Йөрим. Цена вопроса. Сезнең дә бит инде эшләвегезнең цена вопроса. Ни өчен сорадым мин анда, кем нинди квалификация, кем нинди проблемасын решать итәргә җыена? Кем язмый 200 мең? Цена вопроса. 44 мең һәм 15 мең, 59 мең. Цена вопроса. Понимаете? Шул сезнең действиеләргә тиеш. И подписал мин теге кызны. 5 минут җитте миңа теге кызны подписать итәргә и активировать итәргә. Шәпелдәттем прямо йөзенә бәреп әйттем. Кыз утыра кырыенда. 50 мең миңа җитә. Йөрисе килми минем, итәсем килми минем, шалтыратасым килми минем, язасым килми минем. 200 мең дигән күзләре җанды сразу. Продукт та алды, бөтенесен дә. Ә без 980 сум кэшбэкка кешене подписываем. Яңа әйтәбез, син моны әле 5 елдан соң алсаң да, бу синең сакланып калачак. Менә 5 елдан соң чәй эчәсең килер, 980 сумга алып эчерсең. Ул сакланачак. И теге горурланып, мин 980 сум эшләдем дип, аннан соң утыра инде. Картина конкретно четко була, сез бит бизнесменнар. Сез вообще нинди җирдә эшләгәнегезне белергә тиеш. Сез узган айны вот товарооборот 15 миллионга артты. Безнең вот Фазлыевлар структурасына гына бер айга 60 миллион товарооборот. Уйлап карагыз, 60 миллион товарооборот. 17 миллион зарплата түләнде структурага, сетька. 17 миллион айга. Безнең авылның колхозы 3 миллион түли бер айга. 200 сыер савалар, тирес чыгаралар, басуда комбайн эшли, КАМАЗ астында яталар, майга батып яталар, нинди генә авыр эшләмиләр. 3 миллион зарплата алар. Бөтен колхоз, бөтен авыл. Ә монда менеджерлар 150, 59 мең зарплатадан кемдер отказаться итә бер айга. Кемдер 200 меңнән отказаться итә. Потому что аңа бүген үк кирәк 200 мең. Но гафу итегез, сабырлык дигән әйбер булырга тиеш. Сабырлык, сабыр, сабырлыкның төбе сары алтын, юкка гына әйтмиләр. Сабыр иткән кешегә Ходай бирә. Но бүген үк түгел, тогда әнә сабыр, сабыр булмаганнар. Финикага да барды, Френдекска да барды, Антареска да барды. Хәзер сабыр гына түлиләр. Менә хәзер сабырлыклары җитә. 5 ел түли кемдер, кемдер 3 ел түли. Вот. Сабырлык. Сабыр булыгыз әзрәк. Теге сабыр бул дип, мин көтәм барыбер, бер нәрсә эшләми көтәм дип утырсагыз, то ничего не придет. Надо сезгә хәзер. Не отказывайтесь 59 меңнән бу айда ук. 100 меңнән дә не отказывайтесь. 200 меңнән дә бер елдан соң. Куегыз вот цель. Айга 200 мең, вот вообще шәп әйбер. Бриллиант квалификациясе. Декабрь, пожалуйста, күт катында. Ноябрьдә бриллиант квалификациясен ябып була, октябрь, декабрьдә чыгачаксың сәхнәгә. Как лидерская квалификация. По-любому кровь из носа чыгачаклар яңа кешеләр. Безнең цель үзебезнең структурада 100 бриллиант эшләү. Все. Мин могу төне буе сөйләшергә. Мин монда үземнең зумны куйдым. Минем зум безлимитка. Вообще, до утра утыралам. Азат абый, рәхмәт сезгә зур итеп. Шул хәтлек зур мотивация, шул хәтлек зур школа. Вот это вот, менә бу основаны обязательно һәрберебезгә үтергә кирәк булды. Азат абый безгә такой вот фундамент дает. На шул фундаментка нужно придерживаться и расти. Азат абый, рәхмәт сезгә зур итеп. Бер әйтәм, хватит жалеть себя. Хватит уже жалеть себя. Үзегезне жәлләп утырасыз. Понимаете? Яшь бара. Вакыт бара. Үткәнгә карап, ой, мин үткәндә булмады дип не надо утырырга. Вообще үткәнне не надо. Бөтен авырлыклар, бөтен нәрсәне үткәнгә карарга ярамый. Это бесполезный карау. Үткәнгә. Это бесполезный. Аны берничә әйтеп булмый. Надо вот хәзерге белән итергә. Алга карарга кирәк. Алда еще син можешь изменить свою жизнь. Без артка карап утырабыз. Ә минем ул вакытта булмады, хәзер булмый. Не, не должно быть. Надо һәр вакытта да. А, мин водоканалга язганым. Э, Разил, Разил абыйны беләсеңме водоканал? Монда кемнәрдер кушылды. Микрофоннарыгызны сүндереп торыгыз, пожалуйста. Нинең? Водоканалны беләм мин начальнигын. Авыл җирләренең ниләре, сулары, ниләре буенча ул Кем ул монда бик каты сөйләшә? Водоканаллар. Ярай, исән саулар. Давайте пока Архамда водоканалны включайте. Азат абый, рәхмәт. Рәхмәт сезгә. Давайте пока. Пока-пока, рәхмәт, Азат абый. Пока. Включила. Вот включила. Выключи мать.